بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hörmetli rakibi, hörmetli radio tыңлаучылар, Аллаһның рәхмәте булсын. Шушы тапшыруларга чакырганыгыз өчен икенче җомгага кирдек һәм беренче 10 көндәген инде тәмамланып килә. Ураза тотучы кеше һәм иң беренче бу инде үзебезгә кагыла. Менә шулай итеп Рамазанның көннәре, кичәләре үтеп китә. Чөнки ул сизелми дә кала, башта беренче 10 көн, аны икенче 10 көн, аннары ахыргы 10 көннәр үтеп китә. Кайбер кеше игътибар итә ашауга. Ифтарга нәрсә әзерлим микән? Сәхәргә нәрсә ашыйк микән? Моны ашасам туклыклы булыр, моны ашасам лаек булмас. Ризык ягына игътибар итәргә мөмкин. Алхамдулилlah, Казан шәһәрендә күп мәчетләрдә ифтарлар үтә. Кайбер кешеләр чынлап та сайланыбрак йөриләр. Бу мәчеттә шулай ашаталар, бу мәчеттә булай ашаталар дип тәген ансы дагын булырга мөмкин. Әмма ләкин әгәр дәген безнең максатыбыз шушы була икән, әле бу уразаның төп максаты түгел. Теләгән максат тагын түгел. Әгәр дәген кеше уразага кирип, һәм аның тәненең авырлыгы арта икән, әле бу дагын уразаның төп максаты түгел. Чөнки уразаның төп максаты ул күңел гыйбадәте. Хәтта кайбер исламда булмаган кешеләр, уйлаучы, фикерләүче кешеләр сокланып карыйлар. Ничек микән мусульман кеше менә ашамыйча, эчмичә тора ала? Һәм ул гына түгел. Күбесе шунда шул халәттә үзләрен бәхетле саныйлар. Ничек ул шулай була ала? Кайбер кешеләр чынлап та ураза тотып караучылар бар. Менә шушы халәтне аңлар өчен ничек микән ул? Чөнки без бит инде гадәттә кеше тәмле ризык ашаса, тәмле эчемлек эчсә, шул вакытта аның күңеле күтәрелеп киткән шикелле була, яки тән ләззәте таба. Әмма ләкин динебездә бар шундый әйбер, бар безнең җаныбыз, бар безнең тәнебез. Ул әлбәттә тәнебезгә файда китерә, безгә инде Аллаһ Тәгалә бар иткән җирдән чыккан әйберләр, чөнки безнең тәнебез балчыктан бар икән. Әмма ләкин җанга рәхәтлек бирүче ул гыйбадәт. Шуңа күрә менә иң зур ләззәт әгәр дәген кеше менә тәненә авырлык килсә дәген. Әмма ләкин ураза тотканда һәр көн сайын ул ниятли икән. Мин Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотам. Мин бу гыйбадәтне башкарам. Һәм бу көннәрдә аның өчен ураза ул гадәт түгел. Чөнки менә көн сайын ураза тоткач, инде ул гадәткә дәген әйләнеп. Сәхәр ашый дагын, аннары ашамыйча тора, аннары яңадан кояш багач ашап куя. Гадәткә әйләнеп китә. Менә шул вакытта кеше онытмаска тиеш. Мин уразада Аллаһ сөйгән гыйбадәт кылам. Хәтта Аллаһ Тәгаләне аерып билгеләп куйды. Ягъни ураза минеке дип әйтте. Шуңа күрә мин шушы олуг гыйбадәтне башкарам дип, кеше әгәр дәген үзен һәр вакытны искә төшереп тора икән. Һәм инде менә бу бик зур файда бирә, кайчан синең тамагын кибә. Инде ашыйсың килә башлый, эссе көннәрдә гадәттә шәсе килә башлый, һәм хәлен бетә. Менә шул вакытта әгәр дәген мусульман кеше уйлый икән, син нәрсә өчен тыеласың? Нәрсә өчен үзеңне син шушы Аллаһ халал кылган әйберләрдән тыелып торасың? Нәрсә өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә сиңа Раббың аны әмер итте. Син Раббыңның әмерен үтисең. Менә шул вакытта аңар җиңеллек килә. Әгәр дәген ул мәгънә булмаса, кеше уразадан, авырлыктан башка әйбер таба алмый. Әмма ләкин ул әгәр дәген чынлап та аның йөрәге дәген ураза тотса, күңеле дәген ураза тотса, ягъни менә чын күңеле белән ул ураза тота икән, шушы уразасыннан ул ләззәт таба. Шушы әйбергә игътибар итәргә кирәк. Әлбәттә, аны җиңел генә булдырып булмый. Әлбәттә, ул кеше фикерләргә тиешле. Чөнки ураза бит ул тыелу, шулай бит инде. Ләкин тыелу ул фақат ашау эчемлектән генә түгел. Әгәр дәген уразаның төп максаты ашау эчемлектән генә тыелу булса, аннан зур хикмәт булмас иде. Уразаның төп максаты тәрбияләү. Ягъни син халал ризыктан тыеласың, харам әйберләрдән тыелырга беренче чиратта тиешле. Ягъни менә өйрәнәсең тыелырга, беренче чиратта син харам әйберләрдән тыелырга тиешле. Ураза вакытында тыелабыз таң атканнан алып кояш байганча хәтлек, шулай бит инде. Һәм кояш байганнан соң әлхәмдүлилләh безгә ашарга, эчәргә рөхсәт ителгән. Әмма ләкин харам әйбер кеше үзен тәрбияли. Менә син кухняга кирдең. Каршыда өстәлдә ризык тора, су тора, эчемлекләр тора. Син ураза. Шул вакытта сине бер кеше дәген күрми. Әмма ләкин беләсең, Аллаһ Тәгалә күрә, Аллаһ Тәгалә сиңа хәзерге вакытта, менә ураза вакытында бу сиңа рөхсәт ителмәгән, шулай бит инде. Син шуңа күрә тыеласың. Әмма тормышта. Күбебез беләбез, Аллаһ Тәгалә кайбер әйберләрне харам кылды. Доңгыз ите булсын, хамыр эчемлекләре булсын, наркотик, бузык, башка тәмәке булсын, башка әйберләр булсын, Аллаһ Тәгалә тыйды. Менә шул вакытта син үзендә көч таба аласыңмы, юкмы шулардан тыелырга? Чөнки бу әйберне Аллаһ Тәгалә тыйды. Аллаһ Тәгалә сиңа рөхсәт итмәде, һәм син нинди җөрәт белән
шуны эшлисең. Ягъни ураза вакытында син бит тыелдың. Аллаһ каршында уразамны бозсам, ягъни гөнаһлы булам, уразам дөрес булмый, кыямәт көнендә савабы булмый дип тыелдым бит. Менә харам әйберләрдән дә шулай тыелыр. Һәм тагы бер мәсьәлә, хәзерге заманда кисә телефоннарында, компьютерда интернет шелтәрләре ялганган. Һәм интернет аша кеше нәрсә тели шуны таба ала. Шул исәптән бузык һәм харам һәм фахиш әйберләрне дә интернет аша таба ала. Менә шул вакытта әгәр дә ул үзе генә кала икән, аны бер кеше дә күрми. Һәм нәфесе ниндидер бер харам әйбергә үрелә икән, менә шул вакытта ул уразада ничек итеп ул тыелган иде. Ураза вакытында син бит ашамадың, эчмәдең. Ягъни мөмкинчелегең бар иде. Бер кеше күрми иде. Тыелдым бит. Нәх шулай юк. Хәзердәген тыел. Нәфсен синең әллә нәрсәләр теләр. Әмма ләкин нәфсеңгә хуҗа булырга өйрән. Уразада тыелырга өйрәндең, нәфсеңгә хуҗа булырга өйрәндең. Менә хәзердәген өйрән нәфсеңгә хуҗа булырга. Хәзердәген үзеңгә киртә куй, харам әйберләрдән ярак бул. Үзеңне тыя бел. Аллаһ Тааладан курык. Әгәр дәген кеше менә шушы уразаны дөрес итеп тота икән, үзен дөрес итеп тәрбияли икән, иншалла аңар тормышта ул ярдәм итә. Чөнки безнең барасыбыз бар. Без һәр вакытны юлда. Без тик тормыйбыз. Һәм бара торган юлыбыз ул Аллаһның җәннәте. Аллаһның җәннәтенә бару ул җиңел түгел. Авырлыклар белән барасы. Чөнки кырыйларда Аллаһның шикләре бар. Әгәр дә кеше урта юлдан чыгып китә икән, кырыйга авыша башлый икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, анда ишекләр бар диде. Ишекләргә пәрдәләр куелган диде. Менә бу Аллаһның шикләре дип. Әгәр дәген шул пәрдәне ачып карасаң, кирип китәсең диде. Кирип китәсең дә, аннары кире бу юлга кайтасыңмы юкмы әле. Шуңа күрә ачып карама дип әйт. Шулай булгач, менә без барабыз. Һәм кеше урында тормый, я ул алга бара яки артка тәгәри. Тик кенә тормый. Әгәр дәген алга баруны туктатабыз икән, артка тәгәри башлыйбыз. Ә без алга ничек барабыз? Көч беләнме? Безнең мускуллар беләнме? Тaqvalык белән, рухи азык белән. Без шуның белән барабыз. Чөнки көчле кешеләр бик күп алар. Әмма ләкин алга баручылар бөтенесе дә күп түгел. Шуңа күрә без күрәбез, хәтта менә бу Рамазан кичәләрендә дәген, Рамазан көннәрендә дәген, кайбер әбиләр, кайбер бабайлар, алар ураза тоталар. Кайбер яшьләр, аларның оныклары кызганычка каршы авырсынырга да мөмкиннәр. Алар төнге сәгать 11 булсын, алар таравих намазына мәчеткә киләләр. Алар Коръан укыйлар көндезләрен. Ягъни бакчалары дагын бар, эшләре дагын бар. Әмма ләкин Коръанда укырга өлгерәләр. Садакасын дагын бирәләр. Аяклары начар булса дагын кайберләр таякларга таянып мәчеткә бара. Ягъни менә бу нәрсәне күрсәтә. Физик көчне күрсәтәме? Яки рухи көчне күрсәтәме? Әлбәттә рухи көч. Сүзегезнең башында матур сүз әйттегез. Ураза минеке дип әйтте Аллаһ Тәгалә дип. Аңлатыгыз әле. Әйе, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте дип әйтә. Ул кутси хадис. Кутси хадис. Әйе, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ас-сауму ли ва ана аджи бихи." Алда килә һәр бер гамәлгә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бер изгелеккә 10 савап яздым дип әйтә. 700 га хәтлек арттырам ди. Менә изгелеккә инде Аллаһ Тәгалә билгеләп куйды. Ләкин уразаны әйтте, ул айрым минеке диде. Һәм аңар савапны айрым үзем бирәм диде. Менә монда бер караганда bütün гамәлләрдә бит инде Аллаһ ризалыгы өчен кылына. Bütün гамәлләргә бит инде Аллаһ Тәгалә әҗр савап бирә, шулай бит. Ләкин менә монда Аллаһ Тәгалә аерды. Ягъни менә башка гамәлләргә бер изгелеккә 10 савап, 700 га хәтлек Аллаһ Тәгалә арттырып билгеләп куелган. Әмма ләкин уразаны Аллаһ Тәгалә билгеләмәде. Кайбер галимнәр әйтә, мәсәлән, монда бит инде санап бирсән, 10, 20, 30 дип мисал өченме? Санамыйча биргәндә кеше учлап бирә. Санап та тормый. Шиләге белән сиңа, мәсәлән, капчыгыңга сала синең. Теге бертөкләп санамый. Ни өчен шулай? Менә галимнәр инде күп мәсьәләдә бәхәс кылалар. Ни өчен Аллаһ Тәгалә уразаны аерым минеке дип әйтә? Ни өчен? Кайберләр әйтә, чөнки ураза ихласлыкка корылган дип әйтә. Чөнки уразада гадәттә рия кылу авыррак. Ләкин кайбер галимнәр әйтә булай ди. Әгәр дәген без исламдагы улуг ибадәтләрне карасак, гадәттә намаз, закат, ураза, хаҗ шулай бит инде. Намаз безнең тора асылы ул рукух, сәҗдә. Аның төп асылы сәҗдә кылу. Тарихка карасак, сәҗдә кылу белән яки баш ию белән төрле затларга табынганнар. Путларга сәҗдә кылганнар, шулай бит. Аллаһтан башка төрле әйберләргә табынганнар. Мал белән бирүдәген аның белән кеше рия кыла. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булмаган әйберләр кылып була мал белән. Хаҗда дагын кайбер җирләрдә махсус рәвештә хаҗ кылалар. Үзләренең изгеләренә яки төрле путларга хаҗ кылырга баралар. Ягъни хаҗ дигән сүз җирне олылап барып, шунда ниндидер бер гыйбадәт кылу. Аллаһтан башка әйберләргә мондый гыйбадәт белән табындылар. Әмма ләкин юк тарихта
берәр нинди пот өчен, яки берәр нинди зат өчен ураза тоту. Менә мин тыелып торам, ниндидер гамәлдән шушының өчен, шуның ризалыгын өчен дип. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, менә бу гыйбадәт, менә бу гыйбадәт, ураза гыйбадәт. Ул шундый аерым гыйбадәт. Аллаһ субханаһу ва тааляны аерым безгә фарыз кылды. Шуңа күрә ураза тоткан кеше менә ул чынлап тагын тыелуны шулай башкара. Ләкин аның төп максаты тәрбияләү. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның мәшһүр хадисе бар. Әгәр дәген кеше харам сүздән, харам гамәлдән тыелмый икән, ихтияҗ юк, Аллаһ та ул кешенең ачтыруыннан дип әйтә. Төп максатны үтәмисең син. Һәр бер гыйбадәттә максат бар. Намазда дагын Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннас-салата танха анил фахшай вал мункар." Хакыйкатьтә намаз кешене фахиш һәм бузык гамәлләрдән тыя дип әйтә. Ягъни, әгәр дәген намаз җиренә җиткән икән, ул намаз кешене тәрбияләргә тиеш. Әгәр дә сине намазын тәрбияләмәй икән, гаип бар. Син намазыңны җиренә җиткермисең. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама яхшаллаһ мин ибадихи ал-улама." Хакыйкатьтә хакыйкый курку белән Аллаһтан галимнәр курка ди. Дин галимнәре турында әйтәбез без. Әгәр дәген шәкерт гыйлем ала икән, мәдрәсә бетерә икән, зур уку йортлары бетерә икән, һәм аның гыйлеме аны Аллаһтан куркуга алып бармый икән, бу гыйлемдә гаип бар. Син дөрес гыйлем алмадың. Әгәр дәген дөрес гыйлем алган булсаң, ул сине тақвалыкка алып барыр иде. Шуңа күрә әгәр дәген кеше менә укый башлый икән, һәм шушы алган гыйлеме аны тақвалыкка илтмий икән, үзенә сорау бирсен. Нәрсәгә микән? Бәлки мин берәр җирдә хаталанамдыр. Бәлки мин берәр җирдә гаип ясыймдыр. Ягъни дөрес яки ихласлык җитмәй яки нәрсә. Менә шушыны карарга кирәк.